Башны бек тузган күмбәзе, су җыелу резервуары һәм торбасы тишкәләнгән, төрле урыннардан су саркый. Тирә-якка агып утыра. Шуңа күрә дә башнының кичекмәстән төзекләндерү эшләре бик кирәк иде. Эшере бетте, су башының үзенең основной бочкасы дип әйтегәндә. Һәм аның ясауның мәгънәсе юк. Аннан тышкы аның стойкалары бар. Ул стойкалар тоже эшере башлады. Һәм инде бүгенге көндә Чистай шәһәренә килеп, самовложение акчасына ясала безнең капиталь ремонт су башнясын. Аны инде хәзерге көндә вариттеләр, бочкасын яңадан соң быелар. Пескоструй белән стойкаларын чистартып, тоже буяп куялар. Иң азактан башчысын куйганнан соң инде освещениесе киләне чак инде. Төзекләндерү эшләре тәмамлангач, башныдагы су сәбәпсез исраф булуга тагын бер нокта куелачак. Димәк, Мөслимнең үзендә яшәүчеләр дә су җитмәүдән азат булырлар дип ышанабыз. Хөкүмәтебез безне шушы кадәрле тамчылардан аермас өчен төрле яклап ярдәм итә, финанс мөмкинлекләре булдыра. Су яшәүче гына дияргә яратабыз. Димәк, һәрберебез өчен кадерле булган суны да саклап һәм кадерләп кенә куллансак иде. Фәридә Гаинкинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.